7 июньдә район социаль тармак хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләде. Чарада район башлыгы Разиф Кәримов катнашып, әлеге тармак эшчәнлегенең һәр чорда да кирәкле һәм мөһимлеген ассызыклады. Бик зур рәхмәт сезгә хезмәтегез өчен. Үзегезгә дә саулык, сәламәтлек, исәнлек. Һәрберебезгә дә эшләгән эшләрегезнең менә рәхмәтен генә ишетеп яшәргә язсын. Район социаль яклау бүлеге башлыгы Илмира Хуҗинаның да хезмәттәшләренә әйтер сүзе күп булды. Ул аларга җылы ихлас бәйрәм котлавын ирештереп, бердәм булып эшләргә чакырды. Тантанада тармак алдынгыларына дәүләт бүләкләре, министрлык, район башлыгы мактау грамоталары, рәхмәт хатлары тапшырылды. Тармак министры Эльмира Зарипованың видео котлавы бәйрәм тантанасына үзенчәлек өстәде. Я желаю вам счастья, здоровья, благополучия. И отдельные слова благодарности ветеранам отрасли, кто стоял у истоков ее создания в республике и в каждом муниципальном районе. Бәйрәмнең күңелле мизгеле тармак хезмәткәрләренең район башлыгына рәхмәт хат тапшыруы булды. Безнең өлкәдә инде шул үз эшен яраткан, кешеләрне яраткан, халыкны хөрмәт иткән специалистлар гына эшли аладыр дип уйлыйм. Шуңа күрә инде минем бу хезмәтем дә 18 елга сузылгандыр. Безгә инде төрле кешеләр белән эшләргә туры килә. Яше дә, карты да, инвалид да, пенсионер да. Без аларны хөрмәт итеп, кешене кеше итә белеп эшләргә тырышабыз. Чара социаль хезмәткәрләр гимн күмәк башкару белән тәмамланды. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.